Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Boshqirdiston, Tatariston, benim республикалар. Короче говоря, Сугушка бармаска самый главный. Вот, Уссурийскийда принудительно солдатларны сугушка приковать итәләр, рельска кулларына. Ана кайын. Не матур кайын. Вот, чтобы шул сугушка любым способом бармаска, үлмәскә, урыс өчен үлмәскә. И не нужно мне тут комментарий писать: мин татар, блядь, мин урыслар өчен, син провокатор. Кутагымны тотыгыз, бөтенегез шул Ташагинский манкуртлар кутагымны тотыгыз. Аңладыгызмы, блядь?